Киләчәк, мәдәният, тарих, кануннар, дин, сәяхәт, фикер, кешеләр, татарлар тапшыруының яңа чыгарылышы хәзер башлана. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Эфирда татарлар тапшыруы студияда Илдар Кыямов. Бүген студиябезнең кунагы Төркиядән килгән милләттәшебез, Идел Урал җәмгыяте җитәкчесе Гөлтән Ураллы. Гөлтән ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Тапшыруыбызга хуш килдегез. Рәхмәт. Бүгенге тапшыруыбыз Истанбулдагы Идел Урал төркиләренең мәдәни һәм үзара ярдәмләшү җәмгыяте рәисәсе Гөлтән Ураллыга һәм аның гаиләсе тарихына багышлана. Бу елның май башында ул мәркәзебез Казанда 3нче халыкара татар хатын-кызлары форумында катнашкан иде һәм студиябыз кунагыда булды. Форсаттан файдаланып, без аның белән иң яраткан Казан маршрутлары, Кремль һәм Иске Татар бистәсе буйлап йөргәндә гамә кырдык. Аны да сезнең хозурыгызга тәкъдим итәбез. Гөлтән Ураллы Казанга беренче тапкыр тимер пәрдәләр ачылгач, 1989 елда килә. Кичкенәдән үк әтисе аңа Татарстан һәм Казан, ата-бабаларының туган җирләре Башкортстан турында еш сөйләгән. Гөлтән ханымга шуңа да Казан Кремленең һәр ташы кадерле. Ши җирләрдә яшәүче татарларның күбесе туган җирем ул минем яшәгән, дөньяга килгән илем диләр. Ә Гөлтән ханым бу фикер белән килешәме? Шулай, шунысы булырга тиеш, амма нигез җире аерым. Чөнки мин һәр вакыт әйтәм, Төркиядә тудым, Төркиядә үстем. Амма damarlarda akkan kanın nigizi ayrım. O ayrım. Min eni yağından ikinci boğun, eti yağından birinci boğun kişi. Onun hasreti, çünkü babay da hasreti bilen vefat buldu. Etiyim kildi. Suguşa gitkenden son 35 yıldan son kilip etisini gördü. Enisi vefat bulgan şu vakitte onu görüp kaldı. Şula 35 yıllık hasret. Min şu terede tuğup üstüm. Min bütün partiküllerin içinde o hasretini, o saklanıp kalgan minde. Min şu his bilen kilip ayak basam Kazanga. Гөлтән ханымның әтисе Бөек Ватан сугышы вакытында Австриядә тоткынлыкка эләгә. Андый кешеләрне сугыштан соң автомат рәвештә сатлык җан, ил дошманы итеп атаганнар һәм сөргенгә җибәргәннәр. Шуңа тәэсирлектән котылгач, аның әтисе Россиядәге гаиләсен калдырып, Төркиягә качып китәргә мәҗбүр була һәм шунда гаилә кора. Хәер, анысы турында соңрак сөйләрбез. Гөлтән ханым әлеге вакытта нәсел җипләрен барлау, шәҗәрәсен төзү белән шөгыльләнә. Ama minahite bir tek aşığım kile, bunda Rusya'da kadın yağını bir eğitmiyorlar. Eti yağı her vakit eğitilip kile. Ama bilgili bulmayacak ala. Bunda en iyisi kim bula? Bir kim de eğiti almıyor. Olaydı onun etisi şu aileden kilge. En iyi yağı kayda bir kim de bilmiyor. Buna burungu vakitte şulay bula eligine şimdi bileler. Ama kübüsü bilinmeyecek ala, sekretde kala var. Kübüsü. Bu biz demek hatın kızlarını şulay mene, şundi derecede tutu diyen söz. Hayır evler bitti. Ben onu anlamadım. Türk dünyasında, çünkü Türk dünyasında bilen birinciden han ellenerse etse, kadınının pişege bulmazsa o kabul edilmiydi. Orta Asya'da şundi kadının derecesi. Әлбәттә, хатын-кызларга караш төрле илдә төрлечә, ләкин безнең дәүләттә дә элек бөек ханнар янында көчле холыклы, терәк һәм киңәшче булырлык хатын-кызлар торган. Шуларның берсе Сөембикә ханбикә. Шуңа да юлыбыз Гөлтән ханымның Казан Кремль җирлегендәге иң яраткан бинасы Сөембикә манарасы янына. Аның белән бәйле хатирәләре бихисап. O üst bölme var ya, Minan'da buldum. İyi, 91. yılda. Repetisiya alıp baraydı. Eskide Şemsettinova'nın, Damir Sırajiyev şu vakitte lazer bilen aynı oturtkan idi.
Репетиция вакытында Сөембикә манарасына керә торган бөтен ишекләр ачык булган. Һәм Гөлтан ханым күп тә уйламыйча манарының иң бөек катына менеп, Казанны яу вакытында саклап кыннарын кыйган ата-бабаларына багышлап, шунда елый-елый намаз укыган. 20 гасырның 90-нчы елларында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиев белән дә бик дус һәм тыгыз элемтәдә булганнар. Гомумән Татарстанның яңа дәүләтчелеге төзелгәндә Гөлтан ханым ватаннарына битараф булмаган барлык татарлар белән бергә бәйсезлек, азатлык өчен көрәшкән. Декларация о государственном суверенитете Татарской Советской Социалистической Республики. Верховный Совет Татарской Автономной Советской Социалистической Республики, сознавая историческую ответственность за судьбу многонационального народа республики, свидетельствуя уважение к суверенным правам всех народов, населяющих Российскую Федерацию и Союз Советских Социалистических Республик, отмечая несоответствие статуса автономной республики интересам дальнейшего политического, экономического, социального и духовного развития ее многонационального народа, реализуя неотъемлемое право татарской нации всех народов республики на самоопределение, стремясь создать демократическое и правовое государство, первое, провозглашает государственный суверенитет Татарии и преобразует ее в Татарскую Советскую Социалистическую Республику, Республику Татарстан. А главное — сохранить, приумножить ту дружбу народов нашей республики, которая сложилась веками на нашей земле. Такова, дорогие товарищи, высока цена суверенитета. Этот состав Верховного Совета взял на себя эту ответственность. Ему и поручается осуществлять ее на деле. Успехов нам на этом большом пути. Спасибо. Быел Татарстанның яңа дәүләтчелеге төзелүенә 25 ел була. Аны ел сайын зурлап билгеләп узабыз. Чөнки бу Татарстаныбыз өчен зур мөмкинчелекләр ачты. Хәзерге вакытта без Россиядә яшәр өчен иң яхшы шартлар тудырылган, җитештерүдә һәм инновацияләр ягыннан да иң алга киткән төбәкләрнең берсе булып саналабыз. Бу әлбәттә республикабыз җитәкчелегенең, халкыбызның тырышлыгы һәм уңганлыгыннан килә. Без булдырабыз. Welcome to Tatarstan. Tatarstan, we can. Шулай итеп узганнарга кайтып, хатирәләребезне яңартып йөргән арада без Гөлтан ханым белән Сөембикә манарасы янына да килеп бастык. Ул манара белән бәйле күркәм гадәтен башкарды. Диварына бер лира тыгып калдырды. Гөлтан ханымның ышануы буенча бу гадәт аңа ел сайын Казанга әйләнеп кайтырга ярдәм итә. Мин içine tıkıp koyam. Ne?
Тагын яңадан Казанга килергә насыйп булыр. Allah birse, Allah birse. Шуннан соң без җәяү генә иске татар бистәсенә киттек. Гөлтан Ураллы заманында иске татар бистәсендә урнашкан Мәрҗани мәчетендә туганнарын җыеп Коръән ашыда уздырган. Күп кеше килмәс инде дигән уйлар белән башланган бу изге эш мәчет тулы халык җыйган. Шуларның күбесе бер-берсе белән туган булганнарын нәкъ менә бу мәҗлестә танышып белгәннәр. Benim tuğanlar birbirisi bilen tanıştı. Bütünüsü Dubyaz'dan çıkan ama birbirisi bilen tanıştı. Alar eğitiler, sana bin rahmet bizni birbirimiz bilen tanıştırdın deyip de eğitip koyganlar idi. Oturup kaldım 91. yılda şulayda mı bulurga değişiken. Çünkü biz İstanbul'da üzübüzni saklaptırabız her vakit. Görüşebiz, jıyılabız, çaralar uzdurabız. Ama onun için bunun uğrunu benim turmuşumda ayrım. Дубъязда торучы туганнары аңа әтисенең әнисе ягыннан туры килә. Әтисенең әтисе ягыннан туганнары Башкортстан якларыннан. Гөлтан ханым ел сайын Дубъязга кайта, зиярат кыла. Берничә тапкыр әнисен дә алып кайткан булган. Төркиядә яшәүче туганнары да аңа ияреп еш кына Татарстанга килә икән. Әңгәмә барышында Гөлтан ханым Истанбул турында да бик күп сөйләде. Чөнки ул үзенең туып үскән шәһәрен бик ярата. Безне үзенә кунакка да чакырды. Мондый кызыклы кеше белән бер көнлек очрашып сөйләшү җитмәгәнлектән, без Госманлы дәүләтенең борынгы башкаласы Истанбулга барырга булдык. Һава аланына килеп төшкәч, Гөлтан ханымның өенә юнәлдек. Kaydan geldin sin bizge şul batmayınca dingizge kadirli konak seni bizge ni hürmet idem sizge. Килеп кергәндә үк безне җырлап, киң кылач белән каршы алдылар һәм түр башында самавар белән татар ризыклары тулы өстәл артына утыртып, чын татарча сөтләп чәй эчерттеләр. Samaları koyadım kaynarga kaynamı yürümegenge Sağını tügeli sarga yarısını yılı tuladı kürümegenge Samavarını koyu kaynarga kayını bulasını kömürün Bizni sağınıp kilgeni bulsan uzunu bulasını gömürün. Җырлап та, елап та алганнан соң без әле Казанда башлаган сөйләшүебезне дәвам иттек. Хәтерлисезме? Гөлтан ханымның әтисе Сәхаветдинов Мәхмүд Җаббар улы турында сөйли башлаган идек. Ул Бөек Ватан сугышы тәмамланганнан соң репрессия корбаны булу сәбәпле Россиядәге гаиләсе авырлыклар, сияси эзәрлекләүләр татымасын өчен Төркиягә качып китергә мәҗбүр була. Анда килгәч исемен Урал ягыннан булу сәбәпле Мәхмүд Ураллыга алыштыра. Ул вакытта Россиядән килгәнеңне әйтергә ярамаган. Шуңа да мин Татарстан, Казан, Дубъяздан килдем дип әйтә торган булган. Suguş vakitleri, politika ayrım şu vakitlarda anda Rusya'dan geldi deyip eğitmegenler. Çünkü neden? Aileleri anda kalgan. Bütün aileler anda. Bilesin mi? Etiğim 17 yaşta Suguşka bargan, esir bulun Germanya'ya bargan. Devetige her vakit kilgenler, alar surav birgenler. Balan kayda. Balan kayda. 1, 2, 3 deveti şulay tulgan da eğitip koygan. Min 17 yaşka hatlı balamını üstürdüm sizge birdim. Heyde siz cevap verigiz. Benim balam kayda. Мәхмүд аганың 35 ел буе туган иленә кайта алмыйча йөрәге ярылып яткан.
1991 елда тимер пәрдәләр ачылгач, ул кире туган ягына кайтып әтисен һәм туганнарын күрү шатлыгына ия була. Мәхмүд Ураллы еллар дәвамында телен, мәдәниятен һәм гырыф-гадәтләрен саклап калырга, үз балаларына да аны өйрәтергә тырышкан. Кызын Гөлтанны да гел татар җәмгыятенең очрашуларына алып йөргән. Гөлтан ханым кичкенәдән үк бик актив кеше, биюгә, җырга һәм оештыру эшләренә бик сәләтле. Төркиядәге узган бөтен татар бәйрәмнәре, милли чараларыбыз ансыз үтми. Яшь буын белән дә бик тыгыз элемтәдә, аларны гел җыеп тора, төрле кичәләр уздыра. Мондый очрашулар вакытында аның өстәлендә гел самавар һәм татар ашлары. Чөнки яңа буын күрергә тиеш. Күз алтында самаварны билергә тиеш, әллә татар ашы нәрсә булса да билергә тиеш. О секрет кенә education, öğreti, bilim bulağı. Sekret gene. Onu zorlasan, bu tatar aşağı deyip, yok. O özü kilip karasın, elle nerse sorasın, anlatasın. Şu bizden örf adette şulay. O ekran gene onun başka kire. Gültan ханым кайткан сайын Татарстаннан төрле сувенирлар, татар милли орнаменты һәм бизәкләре белән эшләнгән зәркән әйберләр алып китә. Oralarında bik istelikli бүләкләре дә бар. 989 yılda Kazan'a ilk gelgen vakitte Baki Aga Urmanşı bilen Flora Apa bilen tanıştım. Min bunun için Allah'a her vakit rahmet eylesim kile şundi zarlı kişinin zarlı mı dip eytirge. Şundi mühim kişinin şahsiyet bilen tanışığıma min bik şat. Anda konsertler koyduk, konsertlerge geldi Baki Aga Urmanşı, onun üyüne vardık, onun bile muhabbetle söyleştik. Şu vakitte şunu bizge bile gittiler. Baki Aga Urmanşı'nın kulda yasagan Olgali. Gültan ханым ата-бабаларының нигезенә Төркиядә яшәүче яшь буынны да алып кайтырга бик тели. Gidip anda kürsünler nigiz sorunlarını, anı bilsinler, şu kültürünü de bilirge deyişler. Dubiyazga alıp barasız. Dubiyazga, kabirleri. Öyle Başkırtlar diyaklarını. Ana da bardım ben, anda da avulga bardım. Avulumuzun ismi anda. Nuriman rayonu İsitirik, burungu ismi İsitirik avulu. Hazırkı ismi Nimisler avulu. Niye de Nimisler avulu deyip de kuşkanlar, mümkün anda da bir küp kişi Nimislerge esir bulup eteyim şekilli. Kim bile? Onu bilmeyeyim. Ama avulga bardım. Eteyimden tuğan yurtunu buldum. Onda bütün benim eteyimden sinirleri yaşıyor. Avulda. Ufada da yaşıyorlar. Avulda da yaşıyorlar. Alarının da kilgenleri var mı? Eteyimden bir tuğan enisi 89. yılda geldi. Ерак илләрдә, дөнья буйлап сибелеп яшәүче, төрле сәбәпләр аркасында туган нигезләрен, татарларның тарихи ватаннарын калдырып башка илләргә киткән милләттәшләребезгә исәнлек, саулык, телләрен, гырыф-гадәтләрен һәм мәдәниятләрен онытмыйча яшәүләрен теләп калабыз. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан, Истанбул.